Сайды оқымайсың. Музыка колледжінде оқыдым мен. Отчисление деп қорқытайдылар. Менің консерваторияға кіресі келмеді. Қазанлықына. Әр нәрсенің логикасы бар. Шын тұрмышта Сейда нендей? Егітлер, язар. Нәрсе шындай сaf, чиста татар қызы. Олар білмейлер мені. Нендей күшін екенін. Сәлем, бұл маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, үзебезнең сәяхәтебезне башлап җибәрәбез һәм чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз. Бүген бездә кунакта кабатланмасының иясе, Татар Рапунцель, голос кызы һәм кызыл дипломлы тюрколог Сейда Мөхәммәтҗанова. Сейда, сәлам. Без хәзер Горький исемендәге паркта ничә әлеге урынны сайладың? Менә монда бик матур ландшафт, үзенчәлекле. Мин укыган идем интернетта. Бу паркны русский Швейцария, русская Швейцария деп йөртәләр. Миңа калса бу дөрес түгел. Татарская Швейцария деп йөртсәк дөресрәк булыр. Дөресрәк булыр. Бәлки менә бүгенге көннән шулай дип йөртә башларлар. Иншалла. Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы Казанның иң зур паркларының берсе. Аның мәйданы 23 гектар. 19 гасырда үзенчәлекле ландшафты өчен аны Рус Швейцариясы дип йөрткәннәр. Совет чорында ул хәзерге исемен алып Үзәк паркка үрелгән. Ә иң кызыгы Кырлай паркы ачылганчы ул әле аттракционнар паркы булып хезмәт иткән. Ә бүгенге көндә монда саф һава суларга, тиеннәр ашатырга һәм биюче фонтаннар карарга киләләр. Син үзең Свердлау өлкәсе Югары Пышма шәһәрендә туасың, дөресме? Тумадым, юк, дөрес түгел. Мин Казанда тудым. Әйе. Свердлау шәһәрендә әтигә эш тәкъдим иттеләр. Без анда 4 ел яшәдек. Ягъни 1нче сыйныфтан алып 4нче сыйныфка хәтле мин анда укыдым. Әйе. Әтиең синең әлеге шәһәрдә имам булып эшли. Һәм менә дини гаиләдә музыкага мәхәббәт ничек туа? 5 яшьтән әти, әнием минем сәләтемне күреп, Аккалфак дигән фольклор ансамбленә алып бардылар. Һәм минем иҗат юлым дини җырлардан башланды. Мөнәҗәтләрдән һәм бәйетләрдән. Шуңа минем әтием башта каршы булды. Анарсын ниндидер прогресс күргәч, үзе дә ярдәм итә башлады. Әтием хәзер әйтә, кызым, җырчы башка юнәлештә дә, төрле юнәлештә җырларга тиеш. Һәм ул миңа үзе тәкъдим итә башлый. Бәлки сиңа берәр нинди татар җырын джаз стилендә җырларгадыр. Бәлки эстрадага күбрәк басым ясаргадыр. Чөнки татар халык җырлары ул әлбәттә минем төп юнәлешем. Һәм визит карточкамда. Визит карточкада. Ләкин алай да минем үзенең башка ниндидер юнәлешләрдә стильләрдә. Юнәлешләрне ачасы килә. Сәләтең турында сөйләшә башладык. Синеңчә, синдә булганмы? Ул туганнан килгән сәләтме? Яисә күбрәк ниндидер хезмәт эш нәтиҗәсеме? Мин яратам шундый фразаны. Ул инде 10% кына сәләт, 90% ул эш, әлбәттә. Әйдә, укы турында әзрәк сөйләшик. Син Татар Төрек лицейннан соң Казан музыкаль училищесына укырга керәсең һәм параллель рәвештә Казан федераль университетына тюрколог юнәлеше буенча да укырга керәсең. Әйе. Миңа калса бу бөтенләй дә ниндидер сәер шундый тандем һәм берсе белән бәйле дә түгел кебек. Син үзең әйтеп киттең, мин башка телләрдә дә җырлыйм. Шул телләр арасында гарәп теле бар, төрек теле бар, инглиз теле бар, рус теле бар, татар теле бар. Менә университетта да без төрек телен өйрәндек, гарәп телен өйрәндек икенче тел буларак. Шуңа күрә телләр өйрәнү миңа күбрәк булышты. Үземнең иҗат юнәлешемдә. Казан музыкаль училищесын тәмамлагач,
Мен сені консерваторияға оқырға кірер деп ойлаган едім. Сен Қобат КФУ-ға қазір инде магистратураға оқырға кіресің. Бұсы не сәбәпле? Біздің Қазан консерваториясында қалды академ юнәліш, академический вокал. Алар инде көбірәк оперникларны әзірлейлер. Минем оперный залларда шығыш язысы келмей, яғни оперетталар, опералар жүргісі келмей, чөнки мен андай тауышта түгел. Шуңа күрә мен консерваторияға кірмәдім. Қызғанышқа қаршы менә бүгінгі проблематика біздің консерваторияда юк, халық юнәліші юк, аны яптылар. Анарсын эстрада юнәліші де біздің консерваторияда юк, һәм қоя барырға. Әгәр дә сен оперник түгел. Цирколог юнәлеше буенча да сөйләшеп алыйк әле. Син инде әйттең, бу синең иҗатың белән бәйле дидең, һәм бу сиңа иҗатыңда да булыша дидең. Син үзеңне менә ниндидер сәбәп буенча җырдан китәсең икән, цирколог буларак күрәсеңме? Авыр сорау. Уйлаганым да юк. Чөнки хәзер минем тормышым күбрәк иҗат белән гырли һәм иҗат белән бәйле. Әгәр дә, җырдан, сәхнәдән китсәм, бәлки мин вокал дәресләрен укытыр идем. Безнең икенче ноктабыз ул Жуковский урамы. Бу урынны ни өчен сайлаганыңны беләмдер инде мин, ләкин үзең сөйләп китче. Узган елны мин Аухадиев исемендәге музыка колледжын тамамладым. Аллага шөкер, кызыл дипломга шулай ук. Миңа бу урам нык ошый нәрсәсе белән, чөнки менә бу ноктадан бөтен мәдәният үзәкләре якында. Менә туп-туры барсаң, һәм аннарсын сулга борылсаң да консерватория, Министерство культуры, аннарсын БКЗ да монда, Опера һәм балет театры янында. Жуковский урамы. Жуковский урамы 1902 елга кадәр поперечный грузин урамы дип аталган. 4-нче һәм 6-нчы йортлар земство идарәсе өчен төзелгән булган. Һәм анда писер буларак үзе Шаляпин эшләгән. Бүген шул урында музыкаль колледж урнашкан. Шулай ук Жуковский урамында абыйсы дипломат белән 1916 елдан алып 1926 елга кадәр Фатих Амирхан яшәгән. Музыкаль көллияттә уку вакытын ничектер яратып исеңә төшерәсеңме? Музыка колледжында укуын укыдым мин. Хәтта күбрәк тә университетка караганда музыка колледжына мин гөлйөр идем. Монда укучылар синең курсташларың дип әйтим инде. Син үзеңдә ничектер мин бит инде зур сәхнәләрдә чыгыш ясыйм дип. Мин бу белемнәрне бәлки беләм дәдер инде дигән уй фикерләр килмәдеме? Юк, анда уй фикерләр юк иде. Киресенчә, укый башлаганда мин үзем әйтәйдем: "Астагфирулла. Шу хәтле күп әйберне мин әлегә хәтле белмәдем." Хәзер инде голос проекты турында сөйләшеп алыйк. 2015 елда сине күпләр нәкъ менә Голос дети проекты буенча таный. Син Голос дети проектының 2нче сезонында катнашасың. Әлеге проекттан соң синең Казандагы тормышың ничек үзгәрде? Мине урамнарда таный башладылар. Анарсын мин бит инде күп метрода йөргән кеше, һәм мин менә метрода йөргәндә вот шуһәтле йоклыйсы килә. Үзенә син утырасың йокларга дип. Синең яныңа киләләр дә һәм әйтәләр: "Әлтүгез, Саид укымыйсың." Я так спросонья торам да, мин бик күп концертларга чакыра башладылар. Мәдәният министрлыгы да үзләренең шундый зур концертларга чакыра башладылар. Рәис белән. Аннарсын инде чакырулар булды башка илләргә дә, мәсәлән, Америкага барып кайттым мин 2 Сабантуйга, Вашингтон һәм Нью-Йорк. Аннарсын Финляндия татарлары мине чакырдылар, Финляндиягә, анда да барып кайттым концерт куеп. Бельгияга, анда минем хәтта кичкенә шәхси концертым да булды. Син бит әле вакытта бала идең. Баланың психикасы әзер булмаса, бу аның өчен бик нык авыр кичерелә. Мин бит инде балалар белән аралаштым һәм күп хәлләрне күрдем. Кемдер чыннан да әзер түгел, чөнки бигрәк тә менә үтмәсәң, анда елаулар башлана, анда шундый истерикалар. Монда әти-әнинең роле бик зур, алар аңлатырга тиеш.
ну, син үтмәсәң дә, бу урысча әйтмешле конец света түгел бит инде. Син үзең әзер булып барган идеңме моңа? Мәсәлән, мин үтмәсәм, бу куркыныч түгел дип. Яисә инде син үзеңнең әзер үтүеңә Юк, мин әзер булып бардым. Мен иң төп максатым ул татар җырын чыгарырга. Беренче каналга, федераль каналга. Һәм мин үземнең максатыма иштем дип уйлыйм. Әмма татар җыры белән зур сәхнәгә чыгу. Аннары син бит милли образда идең. Әйе. Бу топта алмаган ел буенча китү. Син моны киресенчә менә ниндидер козыр буларак кулландыңмы? Бу бит шоуга кирәк яңалык име? Һәм менә үземнең телдә җырлау, татар телендә җырлау, ул син дөрес әйттең, ул недоразуминка булды. Шоу өчен рейтинг булды. Рейтингны бик күтәрде ул. Чөнки бик күп татарлар чит илдән дә карадылар менә шушы беренче каналны Голос проекты. Һәм минем шундый сорау туа, нишләп һәрбер милләт шушы Голос проектында чыгып, үзенең телләрендә җырлый алмый? Менә бу бик яхшы сорау һәм мин күтәрер идем. Ул вакытта синең өчен 3нче урын алу җиңү идеме, җиңелү идеме? Җиңү әлбәттә җиңү. Мин көтмәгән идем финалга хәтле җитәм дип. Чөнки менә хәтерләсәгез, безне бит инде полуфиналдан барыбызны да төшереп калдырдылар. Һәм аннарсын безгә 1 апрель көнне шалтыраталар. Саида, вот сезнең өчен тагын бер дополнительный тур ясыйлар. Аннарсын тагын кайтардылар һәм без финалга шулай җиттек. Ну бу бит инде могҗиза. Бөтен Татарстан бит инде шоугыр килә. Сәйдә булыска кайткан. Сәйдә тагын татар җырын таныта дип. Татарский народ. Татарский, да, вариант? Татарская песня. Красавица. Ни өчен әлеге проектка бардың? Нәкъ менә ул вакытта 1нче урын алып булмады, ә хәзер менә мин 1нче урын алачакмын һәм Гелштальтымны ябачакмын дигән максатлар юкмы? Ой, юк. Ишке дөньям име, менә шу бер максат белән генә яши һәм ул җиңергә дип түгел, ә менә татар җырыбызны чыннан да башка илләрдә дә чыгарырга, танытырга. Үзбекстанда Голоста катнашу бик шундый спонтан килеп чыкты дип тә әйтә алам. Менә минем әнием күреп алды социаль челтәрләрдә һәм тәкъдим итте. Кызым менә Үзбекстанда Голос проекты катнашып карыйсы киләме, синең бармы теләгең? Мин әйттем, нигә юк? Һәм мин үзем заявканы тутырдым, кастинг үттем һәм шу слепое прослушиваниега хәтле мине үткәрделәр. Анда чыгыш ясадым, күптән түгел генә күрсәттеләр. Минем чыгышым YouTube каналда карый аласыз. Бөтен наставниклар миңа борылдылар һәм мин сайладым Севарны. Мин аның фанаткасы һәм музыкант буларак бик хөрмәт итәм. Ул чыннан да менә шу хәтле хәзер аның белән эшләп тә карадык, шу хәтле ул профессионал. Тел аермалыгы ничек тә булса сизеләме? Анда бит инде интервьюлар төшерәләр, профайллар. Һәм мин гел татарча гына сөйләштем. Куркыныч булды. Мин курыктым, бераз дулкынландым, чөнки алар мине аңларлар микән? Мин аларны аңлаячакмын микән? Ләкин Аллага шөкер, мин Булып чыкты бугай. Дөресен генә әйткәндә 100%-ка мин аларны аңламадым. Ләкин инде шундый аерым сүзләрне аңлап, мин бераз Гомумән нәрсә турында сүз барганы? Әйе, аңлый идем. Шуңа барысы да яхшы булды. Без Кабан күле яр буенда. Бу урынны да яратасыңмы, яисә монда еш буласыңмы? Хәзер ешрак буламы, чөнки менә онга карасак, без әле сез белән керәчәкбез, минем студия урнашкан. Кабан күле яр буе. Казан шәһәре үзәгендә Кабан күленең җәяүлеләр яры урнашкан. Хәзерге вакытта 3,5 километрдан артык озынлыкка ия. Монда гидротехник балалар мәйданчыгы, барбекю зонасы һәм хәтта йөзеп торучы сәхнә урнашкан.
Еш кына яр буенда концертлар, фестивальләр, перформанслар уздыралар. Җәй көннәрендә монда йога белән шөгыльләнеп, open air форматындагы фильмнар карарга һәм йөзләгән үрдәк ашатырга була. Синең образың турында сөйләшәсем килә. Күп кеше сине нәкъ менә шул голос проектыннан соң озын чәчле, Ике тыйнак талым. кына елмаючы, милли эчтәлекле җырлар башкаручы кыз буларак истә калдырганнардыр. Син чыннан да ул вакыттан бирле берничек тә үзгәрмәдеңме, яисә инде менә тамашачы сине истә калдырган, синең менә шул визит карточкаң булган образда калдыңмы? Татар җырын җырлаганда җыр белән генә түгел, үземнең тышкы кыяфәтем белән дә күрсәтәсе килә. Севар миңа хәзер дә әйтә: "Ой, Сәйдә, ягыр татлы образы, бомбанула." Шул хәтле ошады, шул хәтле ошый безнең киемебез. Әмдә син кайчанда булса бу образыңны үзгәртергә теләсәң, мәсәлән, гомумән ниндидер башкача. Менә тамашачы ул образны инде кабул итмәс дип курыкмыйсыңмы? Мин экспериментларны бик яратам. Һәм киемдә дә мин барыбер экспериментлар эшләргә тырышам. Минем сәхнә образым ул берничек тә кыска, итәкле була алмый, гел озын итәкле күлмәкләр генә киям. Һәм bir кайчан да мин үземнең гәүдәмне күрсәтмим. Гәүдәм дә минем гел ябык, шундый образлар гына киям. Сәхнәдәге һәм эстрададан без белгән Сәйдә, ул идеаль, ватанпәрвәр кыз. Һәм аның бөтенесе дә идеаль кебек. Менә чын тормышта Сәйдә нинди? Егетләр язалар. Менә син шундый саф, чиста татар кызы. Кемдер инде Бик тыйнак дип язалар миңа калса. күбесе тыйнак дип язалар. Бу еш очраган сүз миңа карата. Һәм инде егетләр үзенең гашык булуларын да ничектер шулай белдертәләр инде. Ләкин мин аңлыйм, күп кеше, егетләр генә түгел, кызлар да, өлкән яшьтәге кешеләр дә, бәлки минем шушы образга гашыктыр, аларга күбрәк минем образ ошый. Әйе, мин гади тормышта да шундый булырга тырышам, ләкин тормыштагы Сәйдә ул минем дуслар беләләр инде. Ул туры сүзле дә була ала, әйе, туры әйтә алам. Хәзер бигрәк тә ешрак әйтә башладым үземнең фикерләремне. Мин тормышта күпкә кызыграк, мин Эмоциональрәк миңа калса. эмоциональрәк, әйе, һәм әлбәттә күп кеше мине белеп бетерми. Анара шоу-бизнеста булган ниндидер скандаллар, ниндидер гайбәтләр. Син гел аннан ничектер читтә торасың һәм ул сине бөтенләй дә кагылмый кебек. Ләкин минем исемә узган ел булган вакыйга төшә. Син бизнес ифтардан соң үзеңнең фэшн ифтардан соң үзеңнең фикереңне язып чыктың бик тура. Һәм анда фэшн ифтар. Кешеләрне VIP һәм VIP булмауларга бүлә. Анда тынычлап намаз уку мөмкинлеге юк һәм чара рус телендә алып барыла дип яздың син. Әйе. Мин беренче тапкыр үземнең фикеремне җиткерәсем килде социаль челтәрләрдә. Бу гади генә пост булырга тиеш иде. Икенче көнне бик күп шалтырата башладылар, чөнки минем сүзләремне бөтен телеграм каналга җиткерделәр инде. Социаль челтәрләрдә язып чыктылар. Бу әлбәттә ниндидер пиар өчен түгел иде. Менә ул моментта үзеңнең менә шундый идеаль репутацияңа кичкенә генә топ төшерүдән курыкмадыңмы? Тәнкыйтьне беркем яратмый инде, әлбәттә. Туры әйткәнне дә, дөресен әйткәнне дә яратмыйлар. Дөрес тәнкыйть булса, ул әлбәттә сиңа ниндидер зур дәрес. Күп кешеләр минем фикер белән ризалаштылар һәм
мондый ярдәмне күргәч, мин уйлап куйдым. Бу пост булай гына язылмаган икән. Менә оештыручылар ничектер синең белән связьга керделәрме? Башка социаль челтәрләрдә генә күрдем. Миңа кире җавап кайтардылар инде шундый. Кеше яратмый инде тәнкыйть. Мин аңладым, кеше яратмый. Һәм димәк инде монда сиңа түгел, менә шулай публично җавабы да шулай публикага куелды. Әйе. Ну, әйттеләр инде ул әле. Кичкенә шуңа күрә. Ярый. Шуңа күрә аңламый дигән. Шуңа күрә күп нәрсәне аңламый. 23 яшьлек кыз, әйе. Аңлыйм инде мин. Безнең тапшыруның бер үзенчәлеге бар. Без һәр чыгарылыш тамашачыларыбызга нинди дә булса бүләк калдырабыз. Синнән дә бүләк бар дип беләбез. Әйдә, ул бүләкне бергә качырык. Сәйдә нәрсә качырабыз бүген? Мин инде милли бер алып килдем. Ул да булса калфак. Калфак, искиткеч. Әйе. Менә шундый матур калфак. Безнең тапшыруның да төсенә әле бик туры килә ул. Әйе шул. Ялгыш килеп чыккан. Әйе. Һәм инде менә бу открытка эчендә Сәйдәдән берничә теләк. Без әлеге бүләкне кая качырабыз? Безнең артыбызда Сәйдә Мөхәммәтҗанова исемендәге студия, каршыбызда Кабан күле. Һәм биредә менә шундый бетон плитәләр тора. Без шул бетон плитәләр янына әлеге коробканы качырып куябыз. Сез инде иң беренче булып өлгерсәгез, бу бүләкне алып китә алачаксыз. Сәйдә, без синең студияңда. Һәм бу студияң күптән түгел ачылды. Әйе, узган елы 25 июнь көнне. Һәм әлеге өлкә барыбер синең өчен яңа бит инде бу ниндидер хәзер үз бизнесың дип тә әйтергә буладыр. Менә бу өлкәдә Бизнес ул күбрәк коммерция, а безнең не коммерческий. Безгә кирәк иде студия звукозаписи, яздыру студиясе. Һәм без менә эзли башладык урын, кая мөмкин микән шу тавыш яздыру студиясын булдырырга. Һәм менә монда таптык урын. Без хәзер төп залда, студияның төп залда, монда иҗади кичәләр, төрле тренинглар, мастер-класслар уза. Инде студия, тавыш яздыру студиясе, ул эчтәрәк, анда инде аппаратны, вокалка бар. Анда мин яздырам үземнең яңа җырларымны. Нәкъ яңа җырларым шунда яздырыла. Һәм безнең 2 бүлмә бар. 2 бүлмәдә безнең вокал дәресләре, барабан дәресләре, димәк дәресләр дә бара. Фортепиано, дәресләр дә бара. Менә соло концертың турында да сөйләшеп килә. Шәхси концертың күптән түгел генә булды. Ул башта бер генә күрсәтелергә тиеш иде, ләкин билетлар шул алынып бетте. Кеше тагын сорады һәм син аны 2 тапкыр күрсәттең. Беренче өлеше инде без күреп ияләнгән милли җанлы Сәйдә булса, икенче өлеше шундый прогрессив дип әйтим. Шулай ук ниндидер бәлки кемдер өчен ияләшмәгән Сәйдә, сәер тыелган Сәйдәдер. Ничек кабул иттеләр? Ой, бик яхшы кабул иттеләр. Берчелме барысы да яхшы. Һәм инде икенче өлештә мин үземне башка амплуада, башка Сәйдәне күрсәтергә теләдем, чөнки мин бит инде әйтеп киттем, экспериментларны яратам. Һәм Тамашачы. Синең экспериментларыңны кабул итәргә әзер микән? Концерттан соң шундый кайтавыз. Яхшы кайтавызлар булды, чыннан да бик ошады. Шуңа миңа калса күбрәк шулай күрсәтә башласам үземне башка образларда, бу образларга да ияләшәчәкләр. Димәк, эксперимент бу очракта инде яхшы килеп чыкты. Русча әйтмешә, дачный эксперимент. Икенче өлештә мин чыктым шундый кызыл пиджакта һәм кара шалбар белән. Шундый әле беләсеңме, шундый Майкл Джексон булды шундый образ. Һәм әлбәттә бу миңа хас образ түгел, барысы да бит инде мине күбрәк күлмәкләрдә, итәкләрдә күрергә ияләштеләр һәм менә үземне бераз
үземә дә кызык булды башка образда Башкача. чыгарга. Миңа үземә уңайлы булды. Шәхси тормышың турында да сөйләшеп китәсе килә. Гел бер җавап, мин шәхси тормышым 700 астында. Гафу итегез. Бу сорауга җавап бер. Яхшы, бусында да булмады, ләкин без синең менә идеаль ир-ат образын төзи алабызмы хәзер? Егетләр сиңа идеаль образга буларак сокланып карый. Гашык булалар. Ләкин алар белмиләр минем нинди кеше икәнен. Хәзер менә икеләт яңгырады. Икеләтә яңгырады шул. Димәк, менә син нәрсә әйтәсең килә? Син алар өчен идеаль образ. Ә менә синең өчен идеаль образ ул нинди? Милләт кешесе булсын инде. Татар булсын, телне яхшы белсен, хәтта миннән дә яхшырак белсен. Динебез бер булсын. Хөрмәт итсен. Михрибанлы, намуслы, миннән дә акыллырак булсын. Шундый Тышкы сыйфатларга кыяфәте буенча бәлки ниндидер. тышкы Теге кайберләр бит бик буйлы бәлки. бик буйлы булсын инде. Миңа кечкенәләр кирәк. Йөземдә кечкенә бит инде. Шундый матур мизгелдә тапшырыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт сиңа бик зур, шундый тыгыз графигың вакытында, башка ил арасында йөргән вакытта безнең өчен вакыт табып, менә шундый җылы әңгәмә уздырганың өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Ә безнең тапшырыбыз тәмам. Комментарийларга языгыз, тагын кемне күрәсегез килә маршрутка тапшырында.